Баракату. Бисмиллахи рахмани рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Әшһәду ан ла Дәресләрен дәвам итәбез. Һәм без менә алдагы дәрестә нәрсә турында өйрәндек? Кем искә төшерә? А? Тәүхид улюхия. Тәүхид улюхия дидек, кыскача Аллаһны гыйбадәттә берләү. Ягъни Аллаһка гына Аллаһка гыйбадәт түгел, ә Аллаһка гыйбадәт кылып, аны аны гына гыйбадәттә берләү. Һәм Аллаһтан башка башка бер нәрсәгә дә, бер кемгә дә гыйбадәт кылмау. Кызганычка каршы, кызганычка каршы күп кеше тәүхид улюхияда э, тәүхид улюхияны тиешенчә башкара алмый. Ягъни тәүхид улюхияның тәүхиднең капма-каршысында э, хәтта улюхияда ширк эләгә. Аллаһка тиңдәш китерә. Аллаһ белән бер рәттән башка нәрсәләргә гыйбадәт кыла. Һәм кызганычка каршы ул моның турында белми. Ул белми моның гыйбадәт икәнен. Ул белми, ул белми Аллаһтан башка нәрсәгә гыйбадәт кылганын белми. Ни өчен белми? Чөнки ул гыйбадәтнең ни икәнен белми. Гыйбадәтнең ни икәнен белми. Күп кеше белми, мәсәлән, доганың гыйбадәт икәнен. Күп кеше белми, мәсәлән, өмет итүнең гыйбадәт икәнен. Күп кеше белми, мәсәлән, Аллаһтан гына курку хас, ул Аллаһка гыйбадәт икәнен. Күп кеше белми, сыену, ягъни ярдәм сорап, сыену урыны сорап сыену гыйбадәт икәнен. Боларның берсен дә белми кеше. Һәм шуңа күрә шушы гыйбадәтләрне башка нәрсәләр, башка кешеләргә өмет итә. Башка кешегә сыена. Аллаһтан куркан, куркырга гына, Аллаһтан гына куркырга тиеш булган курку белән башка нәрсәдән курка. Һәм болар барысы да гыйбадәт. Һәм кеше боларны эшләсә нәрсә? Ширк эләгә дидек. Һәм шулай без белән теге дәрестә э, тәүхид улюхияне э, тәмамлый алмадык һәм безнең әз генә калды э, укыйсы укыйсы материалыбыз калды. Һәм без башладык шулай ук Мәсәлән, э, ярдәм сорау кешеләрдән э, һәм башка нәрсәләр, э, әгәр дә кеше, кеше, мәсәлән, берәр кешегә булдыра алган нәрсәне бу кеше булдыра алган нәрсә белән мөрәҗәгать итә, итә икән ярдәм сорап, бу ширк булмый дидек. Чөнки Аллаһка тиңдәш китерү ул, ягъни Аллаһ кына булдыра торган, булдыра, Аллаһ кына булдыра ала торган нәрсәләрне нәрсәләрдә башка кешеләрне э, башка кешеләрне шушы башка кешеләргә шушы нәрсәләрне багышлау. Баракаллаһу фикум. Таиб. Э, ә без кешеләрдән сорый алабызмы соң? Без әйттек бит, сорасаң бар тик Аллаһтан гына сора, куркасың икән Аллаһтан куркасың. Э, өмет итәбез бар тик Аллаһка гына. Гыйбадәтне кылабыз бар тик Аллаһка гына, дога белән Аллаһка гына, Аллаһка гына эндәшәбез. Ә кешеләрдән сорарга ярыймы? Мәхлуклардан сорарга ярыймы? Әгәр сорый алсаң, әгәр сорый алсак, моның нинди шартлары бар, икенче мәсьәлә. А? Э, әйе, без кешеләрдән сорый алабыз. Әгәр шушы шартларны үтәсәк, ягъни кешеләрдән без сорый алабыз, ләкин моның шартлары бар. Беренчедән, әйе. Әйе. Тере, әйе. Әйе, дөрес. Беренчедән, кеше исән булырга тиеш. Ягъни син сораган кеше исән булырга тиеш. Икенчедән, аның, мәсәлән, э, күп кеше барып үлгән кешеләрдән сорый. Кабергә барып кабердән сорый. Бу кеше үлгән. Бер нәрсә белән булыша алмый үзенә дә, сиңа да. Хәтта ул сине ишетмәгән һәм син шуннан барып сорыйсың. Бу бит адашу. Икенчедән, аның ярдәм итәргә мөмкинлеге булырга тиеш. Мәсәлән, э, бер кеше бара да ниндидер күрәзәчегә, бер инде алдакчы шарлатанга барып аннан сорый, безгә бала бир ди. Я инде гомеремне озынайт ди. Я инде миннән шушы бәлане алып ат ди. Бу күрәзәче шарлатан моны булдыра аламы? Юк, моны булдыра алмый, моны Аллаһ кына булдыра ала. Шулай ук э, син кешедән сорыйсың, ул кеше син моны ярдәм итә алырга тиеш. Мәсәлән, бер кешедән сорыйсың, әйдә минем белән бер өстәлне күчерик әле дип. Ул сиңа булыша аламы өстәлне күчерергә? Әйе, булыша ала. Шуңа күрә моны сорарга ярый. Ә үлгәннәр бит ишетмиләр һәм алардан ярдәм сорасалар, бер нәрсә белән дә ярдәм итә алмыйлар. Әмма, мәсәлән, бер кеше бата ди һәм яр буенда булган кешеләрдән ярдәм сорый ди. Бу инде ширк булмый, чөнки бу кешеләр аның ишетәләр һәм аңа ярдәм итергә мөмкинлекләре дә бар. Әйтик, коткару түгәрәген ыргытырга мөмкиннәр һәм башкалар. Әгәр шушы хәлдә кемдер уйласа, юк, ярдәм сорау ул гыйбадәт, шуның өчен мин кешеләрдән ярдәм сорамыйм һәм шуннан соң үлеп китә икән, батып үлә икән, ярдәм сорамыйча, э, инде бу кеше үз-үзен үтерүчегә санала. Менә монда утыра әле. Бу кеше үз-үзен үз-үзен үтерүчегә санала. Әйе? Әйе. Сорау бирәләр. Әгәр берәр кеше ди, үлгән, берәр үлгән кешегә гыйбадәт кыла икән. Бу үлгән кеше, бу үлгән кешегә э, гөнаһ булачакмы? Мәсәлән, ниндидер Мөхәммәд үлеп китте. Икенче көне килде бер э, ә? Бер, бер, бер Мөхәммәд үлеп китте. Икенче көнне бер Ибраһим дигән кеше килде дә Мөхәммәдкә э, гыйбадәт кыла башлый каберенә килеп. Бу Мөхәммәдкә гөнаһ буламы? Юк, булмый. Юк, аңа булмый. Чөнки ул бит аларның гыйбадәт кылуларын теләмәде. Кайчан гөнаһ була? Әгәр берәр кешегә килеп гөнаһ гыйбадәт кылалар икән, һәм бу аны тели, бу аны тели. Баракаллаһу фикум. Я инде бу Мөхәммәд үлгәндә әйтеп калдырса, мин үлгәч миңа гыйбадәт кылыгыз дип. Аңа гөнаһ буламы? Әйе, шул вакытта аңа гөнаһ була. Баракаллаһу фикум. Тайиб. Чөнки бу хәлдә ул кешеләр аңа ярдәм итергә мөмкиннәр. Э, шуның өчен ул алардан ярдәм сорарга тиеш. Ләкин бер кайчан да үлгәннәрдән сорарга ярамый. Бер кайчан да үлгәннәрдән сорамый. Шуңа күрә бер видео бик э, кызык бер видео йөри интернетта. Э, бер кеше әйтә, әгәр ди син ди, син ди, җүләрләр йортына кереп, җүләрләр йортына кереп ди, Иң җүләр кешедән сорасаң шунда ди, үлгән кешеләр булыша аламы дип ди. Ул сиңа җүләр нәрсә дип җавап бирәчәк ди. Син нәрсә җүләрме әллә дип җавап бирәчәк ди. Шуңа күрә үлгән кеше ничек инде булыша алсын? Үлгән кеше ничек инде булыша алсын? Ул хәтта синең каберенә бер нәрсә куйсаң да, шул әйберне дә кабере өстеннән алып куя алмый, ә син аннан ярдәм сорыйсың. Баракаллаһу фикум. Таиб. Аллаһ субхана тәгалә Коръәндә әйтә: "Ин тадгухум ла ясмагу". Әгәр син аларга дога белән үлгәннәр турында әйтә Аллаһ Тәгалә. Әгәр син аларга дога белән мөрәҗәгать итсәң, алар сине ишетмиләр. Ла ясмагу дугаакум ва лау самигу мастаҗабу лакум. Хәтта алар сине ишетсәләр дә, алар сиңа ди, Аллаһ Тәгалә җавап бирә алмыйлар. Ва яумал кыямати якфуруна биширкикум ва ла юнаббиука мислу хабир. Менә синең соравыңа җавап. Һәм инде әйтә, алар хәтта ишетсәләр дә җавап бирә алмаслар. Кыямәт көндә алар сезнең гыйбадәтегезне кире кагырлар. Кире кагырлар. Алар сезнең гыйбадәтен кум. Сезнең гыйбадәтеңне кире кагырлар, ягъни алар моның белән риза булмаслар. Хәбәрдар булучы хәбәр иткән шикелле, һич кем сиңа хаклык белән хәбәр итмәс. Фатир сүрәсе 14 аят. Аллаһ үлгәннәргә шулай шулай итеп мөрәҗәгать итүне гыйбадәт дип атады. Шуңа күрә үлгәннәрдән сораган кеше ширек ясаган булып чыга. Ширек ясаган булып чыга. Аллаһ шундый кешеләргә мөрәҗәгать итеп әйтә. Аллаһ шундый кешеләргә мөрәҗәгать итеп Коръәндә әйтә: "Я әйюһәлләз, я әйюһәннас, дуриба мәсәлу фәстәмигу ләкум. Иннәлләзина тадгуна мин дуниллаһи ла яхлуку зубабан. ولو اجتمعوا له وإن يست وإن يسأل نعم وإن يسلبكم الذباب شيئا لا يست لا يستنقذون منه ضعف ضعف الطالب والمطلوب ضعف الطالب طالب والمطلوب الله سبحانه وتعالى әйтә әй кешеләр Сезгә гыйбрәтле хикәя сөйләнә, тыңлагызчы. Чынлыкта сез Аллаһтан башка гыйбадәт кылган затлар, Аллаһтан башка гыйбадәт кылган затлар сыннар чебенне дә барлыкка китерә алмыйлар. Бөтенесе бергә берләштеләр дә, әгәр дә чебен алардан берәр нәрсә алып очса, алар аңардан кире тартып ала алмыйлар. Сынымга табынып, аннан ярдәм таләп итүче кеше зәгыйфь, көчсез, һәм шулай ук ярдәм таләп ителмеш сыным да шулай көчсез. Без сезнең белән моның турында инде алдагы дәресләрдә әйттек. Ләкин моны кабатлап үтүнең зыяны булмый. Бүгенге көндә төрле сынымнарга табынган кешенең кайда аның акылы? Кайда аның акылы? Ерак барырга кирәк түгел, шул ук безнең җирләрдә кешеләр, мәсәлән, төрле э, әйткәнемезчә, дагаларга, тәлгәшләргә, бетиләргә, башка нәрсәләргә, башкаларга, нинди сурәтләргә, ниндидер агачларга нәрсәгәдер табыналар. Ну син акылың белән уйлап кара. Менә син шушы таккан, муеныңа таккан нәрсә, күз булсын ул, башка нәрсә булсын ул, син аны алып, син аны алып, пычракка болгап ыргытсаң, ул үзенә булыша аламы? Юк, булыша алмый. Юк, булыша алмый. Ничек инде син аннан килеп сорыйсың? Ничек инде син аңа өметеңне, ничек инде син аның белән йөрәгеңне бәйлисең? Кая синең акылың? Кая синең акылың? Шулай ук син мәсәлән балаңның башына нидер элеп куйдың, нәрсәдер буядың, нәрсәдер элеп куйдың, бу аны күз тиюдән саклый дип. Күз тиюдән саклый дип. Әгәр берәр кеше килеп балаңа сукса, бу әйберне саклап кала аламы? Юк. Берәр кеше килеп аның башынан тартып бу әйберне ыргытса, ул әйбер үзен саклап кала аламы? Юк. Ничек инде син шуның белән йөрәгеңне бәйлисең? Ничек инде син балаңны кечкенәдән шулай ширккә өйрәтәсең? Кая синең акылың? Аллаһ Аллаһ субхана тәгалә сиңа Коръәндә әйтә. Әйтте, эй Мөхәммәд. Әгәр минем колларым синнән сораса, кайда мин дип, мин якын дип әйтте. Һәм сораучының догасына җавап бирәм дип әйтә Аллаһ субхана тәгалә. Шуңа күрә бу сүзләр сиңа җитмимени? Бу сүзләр сиңа җитмимени? Шуңа күрә йөрәгең бәйлисең икән, кем белән бәйлә? Аллаһ белән бәйлә. Сорыйсың икән, бар тик Аллаһтан сора. Һәм инде гыйбадәт кыласың икән, бар тик бер Аллаһка гына гыйбадәт кыл. Һәм шул вакытта Аллаһ субхана тәгалә җавап бирәчәк. Ә инде алай эшләмәсәң, пәйгамбәребезнең хәдисендә килгән шикелле, пәйгамбәр әйтте, кем дә кем үзен нәрсә белән булса бәйли икән, Аллаһ аны шуның белән калдырачак. Кем дә кем үзенең йөрәген нәрсә белән булса бәйли икән, Аллаһ аны шуның белән калдырачак. Бәйләдең икән йөрәгеңне шул бөти белән, Аллаһ сине шуның белән калдырачак. Бәйләдең икән йөрәгеңне күрәзәче белән, Аллаһ сине шул күрәзәче белән калдырачак. Шул шул күрәзәчеләрне алыгыз. Кеше әллә кайлардан килеп шунда капчык-капчык акча калдырып нидер сорый, нидер өмет итә. Соң, әгәр бу күрәзәче яшерен нәрсәләрне белгән булса, әгәр ул синең тормышыңны үзгәртә алса, әгәр ул сиңа бәхет бирә алса, әгәр ул сине, сине бәладән коткарып калса, кала алса, ул иң беренче үзенә бәхет ясамас идемени? Ул иң беренче үзенә бәладән коткармас идемени? Ул иң беренче үзен иң бай кеше итмәс идемени? Юк. Ә инде бүген әгәр дә игътибар карасак, иң бәхетсез кешеләр кемнәр? Күрәзәчеләр. Әгәр ул акчада мохтаҗ булмаса, ул синнән акча алыр идеме? Синең белән вакытын әрәм итеп утырыр идеме? Юк, әлбәттә. Шуңа күрә кая сезнең аңыгыз? Кая сезнең башыгыз? Кая сезнең акылыгыз? Нигә соң сез бар нәрсәне дә булдыра ала торган кодрәтле Аллаһтан сорамыйсыз? Нигә соң сез бар нәрсәне ишетә торган кодрәт, көч иясе, хакимлек иясе Аллаһтан сорамыйсыз? Баракаллаһу фикум. Таиб. Бу нәрсә булды безнең? Бу безнең булды э, таухид ар э, аль улухия. Таухид аль улухия. Баракаллаһу фикум. Өченче төр таухид ул нинди таухид? Беренчесе булды таухид рубубия, икенчесе булды таухид әсма ва сифат, э, таухид улухия, өченчесе таухид әсма ва сифат. Без әйттек, таухид ул әсма ва сифат Аллаһны Аның исемнәрен, исемнәрендә, аның сыйфатларында берләү. Таухид ул әсма ва сыйфат мөминнәр бер иләһкә гыйбадәт кылуның татлылыгын тоя торган таухидның бер төре. Тагын бер тапкыр истә тотыгыз, игътибар итегез. Таухид әсма ва сыйфат мөминнәр бер иләһкә гыйбадәт кылуның татлылыгын тоя торган таухидның бер төре. Кеше таухид Әсма ва сыйфатны, ягъни Аллаһның исемнәрен, сыйфатларын белгәннән соң, Аллаһны шунда берләгәннән соң, шул вакытта ул бер Аллаһка гыйбадәт кылуның татлылыгын, тәмен, ләззәтен татыячак. Ләззәтен татыячак. Э, Аллаһ субхана тааля Коръәндә әйтә: "Иннама яхшаллаху мин гыйбадихи әл-уляма". Чынлыкта Аллаһтан курка, ягъни Аллаһның махлуклары арасында Аллаһтан иң куркучы кемнәр? Галимнәр. Галимнәр, ягъни галимнәр Аллаһның динен белүче һәм иң беренче Аллаһ турында белүчеләр. Галимнәр әйтә, Кәйфә яттаки ман ман лам ядри ма яттаки. Ничек инде кеше курыксын ди, нәрсәдән куркуны белмәгәч ди. Ягъни киресенчә, ничек инде кеше нәрсәдер хөрмәт итсен, Нәрсәне һәм ни өчен хөрмәт итүне белмәгәчтен. Шуңа күрә ничек инде син Аллаһтан куркасың, әгәр дә син Аллаһны белмисең икән? Ничек инде син Аллаһка гыйбадәт кыласың, Аллаһны яратасың, Аллаһны бөеклисең, әгәр син Аллаһны белмисең икән, аның исем сыйфатларын белмисең икән, ул ишетүче, ул күрүче, ул көч гыйззәт иясе, ул беркемгә дә мохтаҗ түгел, ул беренче, ул ахыр. Ул бар нәрсәнең варисы. Ул кодрәтле, ул хаким, ул. э, мөэминнәрнең догаларына җавап бирүче, мөэминнәрне яратучы, аларга бәхет теләүче. Боларны барысын да белмичә, син ничек Аллаһны ярата аласың? Син ничек Аллаһны ярата аласың? Таеп. Шуңа күрә ни өчен кеше Аллаһтан бүген курыкмый? Ни өчен бүген кәферләр Аллаһка гыйбадәт кылмыйлар? Ни өчен бүген мөселманнар Аллаһ каршында гөнаһлар эшлиләр? Алар кеше зур гөнаһлар эшли һәм ул аңа чебен кунган шикелле генә. Һәм ул аңа чебен кунган шикелле. Ни өчен? Чөнки ул белми Аллаһның көч-кодрәт иясе икәнен. Чөнки ул белми кыямәт көнендә ул Аллаһка кайтып, Аллаһ аннан һичшиксез сораячагын. Чөнки ул белми аның кыямәт көнендә кулына китап тоттырачаклар. Һәм ул китапны карагач әйтәчәк, нинди китап бу? Монда бит бер нәрсә дә төшеп калмаган дип әйтәчәк. Монда бит бер нәрсә дә төшеп калмаган дип әйтәчәк. Шуңа күрә, әгәр ул боларны белсә, әгәр ул Аллаһны белсә, ул Аллаһтан куркыр иде. Аның бәләкәй генә гөнаһтан да йөрәге тетрәнер иде, куркыр иде, шашыр иде. Шунда ук бар нәрсәсен калдырып, бар ләззәтен калдырып, бар дөньясын калдырып, башын сәҗдәгә бәрер иде, Аллаһка гыйбадәт кылыр иде. Һәм инде ахирәтен дөньядан беренче куер иде. Ни кайсы вакытта? Кайсы вакытта? Аллаһны белсә. Аллаһны белсә. Баракаллаһу фикум. Шуңа күрә монда сорау тора. Без, без бит әйттек, Аллаһтан иң куркучы, иң куркучы кемнәр? Галимнәр дидек. Шуңа күрә сорау тора. Нәрсә турында бу кешеләрнең белемнәре булырга тиеш Аллаһтан курку өчен? Физика галимеме? Химия гыйлемеме? Астрономия, география турындамы? А? Нәрсә турында? Ничек? Коръән вә сөннәт. Ягъни шәригать турында. Юк, Аллаһ, бөек Аллаһны белүчеләр. Болар Аллаһ һәм Аллаһ Аллаһ турында белүчеләр. Шулар э, шулар да инде Аллаһтан күп куркучылар. Нинди дә булса белемгә ия булган кеше, әгәр аның бу белеме аны тәкъвалы итмәсә, дөреслектә бөтенләй кешенең акылын дәлилләми. Нинди генә, нинди генә акыл иясе булмасын, әллә ни Нобелевский, Мобелевский премияләр э, хуҗасы булмасын, әгәр ул Аллаһ турында белми икән, белми икән, бу аның белемен тәфсирләми. Тәфсирләми. Әгәр кешеләр Аллаһка гыйбадәт кылмасалар, белемле булуларына карамастан, без кыюлык белән бер дә шикләнмичә алар надан дип әйтәбез. Алар надан дип. Шуның турында безгә Аллаһ хәбәр итте. Ни өчен алай дип әйтәбез? Син бүген ниндидер Нобелевский премия, ниндидер галим, ниндидер доктор, магистр. Ләкин синең хәтта Аллаһка гыйбадәт кылырга башыңа җитми. Син хәтта тирә яныңда үлгән кешеләрне туганнарың үлә, балаларың үлә, әти-әниең үлә, бер кеше калмый. Сиңа кадәр 100 ел элек яшәгән бер кеше дә калмады галимдә, галәмдә. Һәм син шуннан соң тагын Аллаһка кайтасыңны аңлап, Аллаһка гыйбадәт кылмыйсың. Ничек сине акыллы кеше дип әйтеп була? Син бүген Аллаһ мөселман яра, Аллаһның аятларын ишетәсең. Аллаһның аятларын күрәсең, кояш чыга, кояш бата, йөрәгең тибә. Балаларың туа, шул балаларын кочаклап, күкрәгеңә сөенәсең. Кем бирде сиңа бу балаларны? Кем сиңа үзеңә тормыш бирде? Һәм шуннан соң син Аллаһка гыйбадәт кылмыйсың. Кая синең акылың? Ничек сине акыллы кеше дип әйтеп була? Шушы турыда безгә Аллаһ Субхану тәгалә хәбәр итте, әйтте. Әл-Мульк сүрәсендә 6-нчы, 10-нчы аятларда Аллаһка иман китермәүчеләргә тәмугта газап әзерләнеп куелды. Аллаһка иман китермәүчеләргә тәмугта газап әзерләнеп куелды. Нинди яман бу киләсе җир, урын тәмуг. Аларны шул урынга ташлагач, алар аның кайнап улавын ишетерләр. Кемнең улавын? Тәмугның. Кешеләрне Алла кешеләрне тәмуг кешеләр кешеләр тәмугка ташланганнан соң, алар шул тәмугның кайнап улавын ишетерләр. Ул ачуыннан, ярсуыннан ярылып китәргә әзер. Һәр чак бу төркем кешене аткан саен аның сакчылары сорарлар, ягъни төркем-төркем кешеләрне тәмугка атырлар. Һәм бу төркем килгән саен шушы тәмугның сакчылары сорарлар, әллә сезгә алдан кисәтүче, үгетләүче килмәдеме? Әллә сезгә үгетләүче килмәдеме соң? Алар әйтерләр, Әлбәттә, үгетләүче килде, әмма без аны алдакчыга санадык һәм әйттек, Аллаһ безгә бер нәрсә дә җибәрмәде, ә сез зур ялгышлыкта. Алар әйтерләр, Әгәр дә без колак салган булсак һәм акылга ия булган булсак, без ул без ут әһелләреннән булмас идек. Без ут әһелләреннән ягъни кызганып, көенеп әйтерләр, эх, безгә бит Аллаһ илчеләрне җибәрде. Әгәр без аларны ишеткән булсак, йөрәкләребез күргән булса, без хәзер ут әһелләреннән булмас идек. Без хәзер ут әһелләреннән булмас идек. Шуңа күрә бүген күп кешегә киләсең, әйтәсең, ышанмый. Ышана, ләкин ышанырга теләми. Без дәресебезнең башында әйттек, башланда күп кеше Аллаһның бар икәнен белә, ләкин йөрәге белән танырга теләми. Шайтан йөрәген кайырлый, шайтан йөрәген адаштыра, шайтан туры юлдан тайпылдыра. Һәм бу кешеләр кыямәт көндә шушы ут газабыннан үкенеп әйтерләр. Димәк, җир йөзендә, автор әйтә, иң акыллы кешеләр кемнәр? А? Аллаһка гыйбадәт кылучылар. Бер Аллаһка гыйбадәт кылучылар, ә кешеләрдән иң акыллысы кем ул? Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһның колы, ул барсыннан да күбрәк Аллаһка гыйбадәт кылды. Шуның өчен акылга ия, ия булган кеше тәүхид аша Аллаһ белән очрашуга әзерләнә. Аллаһ белән очрашуга әзерләнә. Мисал, дәресне тәмамлап, бер мисал китерәбез. Әйтик, мәктәп. Мәктәптә балалар укый. Укытучы әйтә, өч айдан безнең экзамен булачак ди, семестр булачак ди. Һәрбер билге өчен математика, рус теле өчен башка билгеләр чыгачак. Билгеләр чыгачак. Я инде башка һәм инде иң яхшы укучыларны җибәрәчәкбез шундый-шундый җиргә, шундый-шундый акча бирәчәкбез, шундый-шундый бүләкләр бирәчәкбез. Һәм башкасы. Ә инде кем экзаменнарын бирә алмый, аларны мәктәптән куып чыгарып, аларны авыр эшкә җибәрәчәк дип әйтсәләр, мәсәлән. Һәм шунда балалар килә, кемдер укый, кемдер тырыша, ә бер кеше тырышмый, укымый. Әллә укытучы килеп әйтмәс миңа, синең кая соң акылың дип. Синең кая соң акылың? Син бит беләсең, бу бит хәзер 2-3 ай үтеп китәчәк. Аннары нишләячәксең? Аннары бит үкенәчәксең, аннары бит кызганачаксың. Шулай итеп безгә Аллаһ Субхану тәгалә әйтә, бу фәни дөнья үтеп китәчәк. Кемнеңдер бер көннән соң, кемнеңдер бер атнадан соң, бәлки кемнеңдер 50 елдан соң, бер кеше дә белми. Ва ма тадри нафсун би әйи ардин тамут. Кайчан, кайда, ничек үләсен белми. Ва ма таксибу гада, нәрсә иртәгә эшләячәген бер кеше белми. Шуңа күрә сиңа бит кисәтүчеләр килде. Син мәҗлестә көлеп утырдың, сиңа мулла бабай сөйләде Аллаһ турында, кыямәт көне турында. Син әллә уйламыйсыңмы Аллаһка кайтачагыңны? Кая синең акылың? Сине бит Аллаһ сораячак. Ә бәлки син иртәгә Аллаһ янына кайтып китәрсең. Бәлки 10 елдан соң кайтып китәрсең. Моны бер кеше белми. Ләкин э, Ибн Гумар әйткән сыман ничек? Иртә беләнгә кадәр яшәдең икән, кичне көтмә. Кичкә кадәр яшәдең икән, иртәне көтмә. Аллаһ аләм, иртә белән тордың, кичкә, кичкә кадәр яши алырсыңмы икән? Шуңа күрә кичкә кадәр күпме вакытың бар нәрсә? Аллаһка гыйбадәттә үткәр. Кич җитте икән, иртә беләнгә кадәр төннәрен намазга тор, Аллаһ аләм, иртә белән бәлки синең гомерең өзелер. Ләкин син Аллаһка гыйбадәт белән кайтырсың һәм шушы гафләтлектән, йокыдан уянырсың. Баракаллаһу фикум. Һәм инде дәресебезне тәмамлап, Аллаһ субхана тәгаләдән сорыйбыз. Аллаһ субхана тәгалә безне инде барыбызны шушы дәресләрне тыңлаучыларыбызны шушы гафләттән азат итеп, туры юлына бастырып инде аның тәүхидләрен өйрәнеп, бер Аллаһка гыйбадәт кылучы тәүхид иясеннән итеп, гыйлем иясеннән итеп инде безне тәүхид иясе итеп үзенең каршына әйләндереп алып кайтсын. Субханак Аллаһумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.